Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Үзебезнең милләтебез тарихына багышланган әңгәмәләр циклын дәвам итәбез һәм мин бүгенге кунакларыбызны тәкъдим итәм. Филология фәннәре докторы, профессор, Россия гуманитар фәннәр академиясе академигы, әдәбият галиме Хатип Миңнегулов, тарих фәннәре кандидаты Эльмира Сайфетдинова. Хәерле көн исәмез. Бүгенге темабыз безнең Алтын Урданың мәдәнияте, шактый гына кызыклы тема. Эльмира ханым, беренче сорау тарихчы буларак сезгә юнәлтелер. Иң беренче, менә бу цивилизация турында гомумән ниләр әйтергә мөмкин? Әлбәттә, инде Алтын Урда дәүләте турында цивилизацион дәүләт кебек әйтеп була, чөнки аның хәзерге вакытта билгеле булган күп кырлы мәдәнияте калган. Мәсәлән, без бүген менә Алтын Урда мәдәнияте турында сөйләшкәч, без әлбәттә инде матди мәдәният, шундый һәм рухи мәдәният турында әйтә алабыз. Матди мәдәният турында әйткәндә, без әлбәттә инде шәһәрләр турында сөйли алабыз. Әлбәттә, билгеле хәзерге 100дән артык шәһәр билгеле Алтын Урдада булган турында. Аларның инде билгеле булган башкалалары Сарай Аль-Джадид, Сарай Аль-Махруса дигән шәһәрләр, шулай ук инде Кырым, Иске Кырым дигән шәһәрләре, алар хәзер бик тарихта калган, бөтен мәгълүматлары алар турында. Шәһәрнең булу, ул әлбәттә ул зур цивилизация дигән. Алтын Урда дәүләтендә төрле халыклар яшәгәннәр. Әлбәттә, инде менә шәһәр культурасы булган һәм инде монда күчмә халык культурасы, традициялары, алар ниндидер бер симбиоз рәвешендә булган, инде менә шунда яшәгәннәр, ниндидер тагын менә цивилизация дип килеп чыккан. Шәһәрләр турында безнең чыганакларда күп мәгълүмат калган. Әлбәттә, инде без аны сәяхәтчеләр аша беләбез. Ибн Батута, мәсәлән, иң күренекле сәяхәтче 14 гасырда монда Алтын Урдага килгән сәяхәтче. Ул сарай турында, мәсәлән, бик зур, матур шәһәр дип әйтә. Аның турында, мәчетләр турында да әйтте. Мәсәлән, Сарай шәһәрендә 13 җәмигъ мәчете бар дип. Ат белән утырып көне буе әйләндек дип язган бугай. Ул шуны сөйләгән. Шуңа күрә инде әлбәттә инде шәһәр булгач инде әлбәттә анда төрле һөнәрләрдә үсә, чәчәк ата. Һәм әлбәттә инде үсеш бара, төрле дин әһелләре, башка гыйлем галимнәре килә инде. Менә ханнар үзләренә чакырталар. Әлбәттә, инде моны онытырга кирәк түгел. Монда Бөек Ефәк юлы уза. Шул монда сәүдә чәчәк ата. Әлбәттә, инде сәүдә иткәч, әлбәттә төрле үсеш бара, тормыш бара, мәдәният юнәлешендә дә шундый үсеш бара. Инде менә мәдәниятның аерым бер тармагы, иң мөһим тармагы, ул да булса әдәбияты. Менә бар бит цивилизация, мөселман көнчыгышы цивилизациясы, теге гомумән. Ул барда башта гарәп, фарсы, аннан соңында төркиләр керә. Һәм бераздан инде менә шушы төрки цивилизация зур үсеш ала. Һәм менә шушы төркиләрдән инде бер чорда төрки дөньясында Алтын Урданың үзәге була. Аннан тыш хәзер менә шушы китапларда, тарихи чыганакларда һәм соңгы дәвр галимнәренең язмаларында да аның инде шушы искиткеч дәрәҗәдә интеллектуаль яктан, мәдәни яктан, башка яклардан үскәнне күрсәтелә Алтын Урда дәүләтенең. Һәм менә теге Шпулерның Алтын Урданың, менә аның күптән түгел безнең Марат Гатин немец теленнән рус теленә тәрҗемә итеп бастырды. Анда да менә шушы әйбергә басым ясала. Димәк, менә Алтын Урда хәзер шушы цивилизацияның 14нче йөздә аеруча мөселман көнчыгышындагы төп үзәге дип карар идем мин. Моның хакта рус галимнәре, мәсәлән, ниләрдән анда Федоров, Давыдов та, аннан шунда хәзер нидә Вадим Егоров та һәм башкаларның хезмәтләрендә бар. Аннан менә Алтын Урда хакында беләсләре килсә, инде безнең төрле чыганаклар булган, һәм менә шушлар хакында безнең тарихчыларыбыз һәм гомумән галимнәребез искиткеч зур эш башкардылар. Һәм монда 7 томлык татар тарихы, мин әйтерим, биниһая зур хезмәт, шушы 7 томлык татар тарихының 3нче томы инде Алтын Урдага багышланган. Алтын Урда ул инде дәүләтчелек тарихи ягыннан татар дәүләтчелек тарихында искиткеч зур роль уйный. Аның теге халык буларак безнең халкыбызның татар буларак формулашуында шулай мөһим этап.
Менә Эльмира ханым китап дигәннән без монда нинди аспектларын күрсәтер идек? Менә шушы Алтын Урдага нисбәтле шул китап турында әйтик әле. Менә монда минем уйлаганча матди культура күренә инде. Монда бу инде айрым коллектив монография дип атала инде. Алтын Урда дөнья тарихында дип инде шулай тәрҗемә итә алабыз. Монда инде Алтын Урда чорына караган, Алтын Урда дәүләте турында бөтен сәяси, бөтен политик, төрле яктан мәдәнияте дә күренә. Менә мәсәлән, нинди зәркәнчелек сәнгате, ювелирлык, савыт-сабалар менә ничек. Алар барысы да әлбәттә алар музейларда саклана. Алар шактые Ленинградта, Петербургта, Эрмитажда. Минем заманда киргәнем бар, аның теге саклана торган җиренә. Гаҗәеп. Ул вакытта бик керү тыелган иде. Аннан бераздан бездә үзгәртеп корулар башлангач инде бездә аның күргәзмәсен оештырдылар. 90-нчы елларда халыкны шаккатып менә бу ниләргә инде хәзинәгә шаккатып йөргәнен, аны карарга, тамаша кылырга йөргәндәге минем хәтердә калган. Хатип Юсупович, менә әдәбиятка килсәк, Алтын Урда чоры әдәбиятында без кайсы исемнәрне искә төшерергә тиешбез инде? Алтын Урда чорында бик нык үсеш алган дидек без. Монда утрак тормыш, шәһәрләр булу, язма культура хәзер шуннан кызганыч ки, бу чордан инде безгә аз санлы язма истәлекләренә килеп җиткән. Менә Габдрахман Даһирҗанов бар, мин бу фикерне кабатлыйм. Ленинград университетында эшләде ул. Зур галим кеше, безнең татар галиме. Аның сүзе бар, менә Алтын Урда хәзер шушында аннан килгән язма истәлекләр зур учакның читкә чәчрәгән шунда аерым кисәкләргә. Чыннан да шушлай. Ләкин шушы аз әйбергә карап та аның теге бөеклеген, зурлыгын күрергә була. Бу чорда менә язма истәлекләрдән, матди культура алары әйтелде. Бирдә мәсәлән хан ярлыклары бар. Алар бит мөһим, теге язма истәлек. Ана ул чордагы теге иҗтимагый сәяси мөнәсәбәтләрне күрсәтә. Аннан кабер таш язмалары бар. Аннан хан ярлыклары дигәндә анда теге Тимер Котлук, Туктамыш хан, Улуг Мөхәммәд хан ярлыклары, сүзлекләр бар монда. Бу чордагы сүзлекләр менә алар үзләре теге гарәп, фарслар, Европа белән шушындай рус теленнән, руслар белән булган мөнәсәбәтләрне, алардагы шушы телләр белән булган мөнәсәбәтләрне сүзлекләр бар. Бу үзе аның аралашканын күрсәтә. Һәм менә бу сүзлекләр арасында менә бик кызыклы бер кодекс Куманикс дигән. Менә нинди хезмәт ул, бик кызыклы бер. 1303 елны менә ул төзелә. Бит нидә 13-нче гасырның башларында Генуя, Венеция сәүдәгәрләре үзләренең факторияларын Кырымда. Бириш аның Одесса тирәсендә була. Хәзер алар сәяси якта Алтын Урдага буйсынган. Хәзер бераздан һәм алар инде менә сәүдә итәләр, аралашырга кирәк. Алар шактый татар телендә өйрәнә. Аны өйрәнү өчен алар сүзлекләр. Һәм менә кодекс Куманикс ул бер үк вакытта анда латин, фарсы, төрки телләр. Коман дип әйтелә, коман теге куман. Һәм анда бер моны төзүчеләр әйтәләр. Моны шушылар төзеп инде 1303 елны нидә Сарай шәһәрендә Алтын Урда татар телендә дип әйтелә алар. Татар теле дип хәзер шуннан шунысын да әйтим. Менә безнең кайвакыт боргалыйлар төрки тел булган, ләкин бу Алтын Урданың бит төп халкын инде безнең әби бабаларыбыз татарлар тәшкил итә. Һәм бу татар дәүләте, бәлким хәзерге татарлар белән инде ул теге анда аермалыклар да бардыр, ләкин гомумән татар дәүләте. Һәм аның теле дә, һәм бу чорда менә моны өйрәнгән кеше хәзер шушыннан, мәсәлән, Самойлович, Ратловлар өйрәнә. Самойлов үзенең хезмәтендә әйтә, бу ди хәзер Алтын Урданың һәм менә шу кодекс Куманиксның теле моннан фәлән 100 ел элеккеге татар теленең хәзерге мишәр диалектының дип. Кызыклы. Мәсәлән, бу барда изе юк. Ул кимәдер. Языйда яулы кайыш ятыр, далада майлы кайыш ятыр. Авызың ачса үпкән күренер. Бу инде теге чатырны ачканнан соң анда менә шундый кызыклы мисаллар бар. Буларны тәрҗемәсез без бүгенге көндә аңлый алабыз. 40-тан артык ни бар анда? Табышмак бар. Аннан шигырьләр бар анда. Сәйф Сарай дип язасыз бит инде Хатип абый. Николай Коперниктан алда галәмнең төзелешен тасвирлаган. Менә бу дөрес фикерләрме? Ул Сөһәйл вә Гөлдерсен әсәрендә булай. Ул булай, менә шартлы рәвештә безнең бит инде менә бу Николай Коперник, Жордано Бруно 15-16 йөзләрдә яшәгәннәр инде җирнең кояш тирәсендә әйләнүен шуларга бит нисбәт ителә. Әмма бу фикер көнчыгышта инде күптәннән була. Мәсәлән, Насир Хәсрәүдә Ondan sonra başka orunlarda, indi hazır Seyif Sarayı'na oşkan deyip etmeyeyim. Seyif Sarayı'da ultege obrazlı detal bulup şuşunu kirip kala.
теге образ булара. Мәсәлән, анда Сөһейл вә Гөлдерсин дастанда аякларын, кулларын бугаулаган Сөһейлне алып баралар. Шул вакытта күңел ачарга йөргән инде чыккан шах кызы Гөлдерсин борылып һәм аның булай әйтә. Сөһейлне күрде, әйләнде бирде. Гүнәш гәрдендә йөргән мисли иртек. Сөһейлне күрде һәм бер мизгелгә әйләнеп әйтерсең кояш тирәсендә әйләнеп йөргән җир шикелле. Бу аның өчен гадәти шушында язылган. Һәм кызыклы әле моннан менә берничә ел элек безнең Нидә Сахабетдинов бар, астроном буенча зур белгеч инде ул. Нигә Лондонга барганнан соң мин буларны сөйләгән инде шушлан бөтен галим дөньядан астрономнар шаккатып торды. Менә без бу шушындый әйберләрне без җиткерә алмыйбыз. Дөрес әйтелгән ул. Инде бу фикерне теге Сәйф Сара үзе ачкан дип әйтү вала түгелдер. Бу инде билгеле фикер. Билгелене шушул образны теге сурәт рәвештә файдаланган. Элмира ханым, менә без Алтын Урдада исламның йогынтысын һич кенә дә киметеп күрсәтә алмыйбыз әйме? Чөнки Бәркә хан заманында бит инде ислам тулы хукуклы бер дәүләт дине булып китә. Менә шулар турында сөйләп алыйк әле, аның сәнгатькә йогынтысы турында. Бәркә хан заманында ислам дине әле дәүләт дине буларак кабул ителми. Без беләбез инде Бәркә хан ул үзе генә ислам дине кабул итә. Әлбәттә инде гарәп чыганакларында аның ислам 1255-1265-66 елларны идарә итә. Әйе, кемдер әйтә инде аны 1251 елда ук әле хан булганчы ул ислам дине кабул итә. Кемдер инде аны соңрак булай да инде мәсәлән гарәп чыганакларда әйтелә инде Бәркә ханның арасында күп кенә галимнәр, дин галимнәре, дин әһелләре бар, мәчетләр дә, мәдрәсәләр дә торгызыла дип әйтелә. Ләкин соңрак инде Үзбәк хан заманында гына инде ислам дине дәүләт дине буларак, рәсми дин буларак керә һәм әлбәттә инде менә ул ниндидер тотрыклы чор була. Теге сугышлардан туктала, ничектер тагын үсеш бара инде Алтын Урда чәчәк ату чоры дип атала менә Үзбәк хан заманасы. Һәм шунда инде төрле галимнәр әлбәттә тыгыз бәйләнешләр бара. Әлбәттә, мәсәлән, Мисыр, мәмлүкләр Мисыр белән, аларда ислам, әлбәттә, аларның бер дин һәм бер уртак тел дигәндә, алар төрекләр инде, Алтын Урдадан да күп анда күчеп китүчеләр бар. Мәсәлән, Сәйф Сарайы да инде Мисырга күчеп китә, шунда ук җирләнә. Хәзергә әлбәттә билгесез аның кабере, ләкин булай да эзләргә кирәк, бәлки эзләп табып булырдыр. Менә төркиләр дә иң беренче ислам дине белән шунда очрашалармы, Хатип абый? Менә шул заманнарда. Юк, бу дөрес фикер түгел. Чөнки менә мин бу фикерне һәр вакытта Идел буенда бит безнең хәзер Төрки дигәндә, хәзәрләр, булгарлар, хәзер шушыннан. Менә бу фикерне без кат-кат әсәр Мөхәммәди исән вакыттан, Нурмунидә Миркасым Госманов та басым ясап килделәр. Инде Идел буенда ислам дине рәсми рәвештә Хәзәр дәүләтендә 737 елда кабул ителә. Бит Хәзәр дәүләтендә анда төрки кабилә башкалар яшәгән. Аннан 922 аңа тик инде шактый бездә ислам дине шундый булган. Аннан инде Алтын Урда бит шунысы Чыңгыз хан сиясәтендә аның ясында әйтә, диннәргә ирек. Дин ягыннан хәзер шундый бер нинди кысу юк. Анда менә шундый теге шунда кем ничек телин, нәрсә таш килә. Һәм аннан инде шушы Чыңгыз хан, аннан соң Батый ханда да бар, башкаларда да дин ягыннан теге дин әһелләрен әгәр дә эзәрлекләр бар икән, аларны җәзага тартканнар. Шушындый сәясәт Алтын Урдада дәвам итә. Бу рәсми рәвештә инде безнең менә шушында имеш теге Бәркә хан шушылай булган, аннан соң инде Үзбәк хан 1312 елда хакимияткә килгән. Шуның вакытында гына ислам дине керә башлый, бу төннәйдер сәйбер түгел. Рәсми рәвештә теге теркәлү хакында сүз бара. Һәм аннан шулай тагын шунысы, менә монда хәзер Идел буенда документлар бар. Теге төрле хезмәтләр, гарәп фарсы әсәрләре киң таралыш таба. Аннан Кутбетдин Аразыйлар анда. Аннан соң килгән Ибн Батуталар, башкалар бит, алар бит гарәп башка дөньядан, алар бит монда иркенләп йөриләр. Һәм алар шушында үзләренең гыйльми эшләрен дәвам иттерәләр. Һәм менә шушы цивилизация дигәннән инде Алтын Урда чор менә аеруча 14нче йөздә фәнни яктан да бик нык алга китә. Кызганыч, без әле ул аларның теге гарәп телендә язган фәнни хезмәтләрен тиешенчә өйрәнмибез. Тапкан вакытта да буларны гарәп язган, буларны теге язган, без аны теге Алтын Урдадан читкә тәрәбез. Менә каршыгызда китапларга тукталык әле. Булар менә шул Алтын Урда чоры әдәбияты дип әйтергә хаклыдыр бит инде.
Хатип абый? Кемнең әсәрләре? Булар хак әйтергә хаклыгына дип түгел, Алтын Урданың теге әдәп менә без мәдәният хакында сүз алып барабыз икән инде. Мәдәнияттә шактый мөһим урыны, төп урыннарны язма әдәбият, матур әдәбият алып тора. Һәм аннан тагын шунысы да бар, ул чорда әдәбият теге саф эстетик максатларны гына да күздә тотмый. Бер үк вакытта ул менә шундый синкретик, төрле дидактик та бар. Төрле бер үк вакытта ул килә менә 1969 теге гомум Төркияткә хатат күбелектән. Бер үк вакытта ул теге фәлсәфәдә, педагогикада, сәясәттә менә шу традицияларда дәвам итә. Һәм бу чорда менә Алтын Урданың әдәбият хакында сүз барганда, менә безнең Алтын Урда бит 1240 елларны сөйлә, 42дә дип әйтелә инде. Аннан тыш инде хәзер шушы беренче чорларда теге язылган әдәби әсәрләр сакланмаган. У юк дип әйтә алмыйбыз, ләкин табылмаган алар. Алла бирсә табылачак. Һәм беренче менә бу чорга караган әсәрләрнең инде нигә Борхан Рабгузиның Кыссасыл Анбия 1310 елны язылган. Зур күләмле әсәр. Хәзер аның менә шул тикле теге мавыктыргыч итеп язылган. Анда Коръән ниләре материаллары, төрле чыганаклардан файдаланылган. Һәм менә бу китап безнең әби бабаларыбызны дин ягыннан да, әхлак ягыннан да, кеше буларак та тәрбияләүдә искиткеч зур роль уйнаган. Һәм менә бу бераздан башта кул язма рәвешендә, аннан соң Казан басмалары чыга. 1859 елны, аннан соң инде басыла. Һәм менә бу китаплар Кыссасыл Анбия, Кыссаны Рабгузи китап иски зур роль уйнаган. Аннан инде тагын бераз бушлыкта безнең инде 1342 елны безнең атаклы Кутып инде үзенең Хисрәү вә Ширинен яза. Хисрәү Шириннең менә Кутыпның шунысы да бар. Улан кушаматы булса кирәк, мондайрак фикер әйтелә инде. Хәзер монсы, хәзер бында Кутып инде хәзерге менә Мордовия белән теге Пенза тирәсендә шушында яшәгән. Буны Габдрахман ага Таһирҗан заманында диссертация язган кеше ул. Һәм аның инде ниләреннән шушы Алтын Урда, Көнбатыш Европа ниләр сәяхәтчеләр төзелгән картада да шу тирәдә Кутыбы дигән шәһәр күрсәтелә. Кутыбы дип латинча язган шулай бит, Илмира? Кутыбы. Һәм шушында менә Габдрахман ага шулай әйтә, менә бу шәһәрендә әйтә ул, аннан телендә аның татар теленең мишәр диалектына шибәсенә хас булган элементлар, Тынката. Монда инде арча ягыннан теге әтнә ягыннан тынката, тын буена ди. Менә мондый сүзләр күп аларда. Хәзер шушыннан. Димәк Хисрәү вә Ширин һәм бу әсәр менә ниләрдә Шәрq дөньясында киң таралган Хисрәү Ширин сюжетына. Анда заманында бик күп кешеләр нидә Фирдәүси дә язган, аннан шин Әмир Хисрәү Дәһләви Һиндстанда фарсында Низами язган, бераздан Наваи башкалар дигән. Инде шушлар бер-берсенә нәзирә рәвешендә. Һәм инде Кутып үзенең әсәрен шушы Низами вариантына нигезли. Уларның кайбер төп өлешләрен теге сюжетын саклый, әмма аның шул тикле иҗади рәвештә теге күчерә уланы. Аның теге бу ничек дип әйтергә оригинал белән Низами белән ярышка чыгарылып әсәр. Һәм аның оригинал урыннары да күп. Ул китап бездә бу соңрак тарала. Бездә хәзер аны бастырып чыгардылар. Ниләрдә ул Төркиядә чыкты, үзбәкләр дә чыгарды. Аннан шун бездә менә Хатиба Госман аны Зәйнәп Максудова белән аннан нилә бастырдылар. Аннан инде нигә борынгы Төркия татар әдәбият чыганакларында, аннан соң Рифхат Әхмәтҗанов аны хәзерге телгә тәрҗемә итеп, минем кириш редакциядә чыкты. Менә Хисрәү Ширин шул тикле стиле, нәфислеге белән ул гаҗәеп, бай. Аннан шунда икенче, аннан кала менә ниләрдән Мәхмүд Харәзминең мәхәббәтнамәсе килә. 1350 ел. Харәзми, аннан нидән инде ул үзе Идел Харәзм төбәгеннән чыгышы белән аннан гына түгел, ул Идел буенда да яшәгән, якын көнчыгышта да яшәгән. Харәзминең гәртәне тупрак булса, әгәр атын тире тотар җиһан кешерә сүзләре ди. Харәзми әгәр дә мин үлеп ди, минем тәнем туфрак була икән, минем әсәрләрем минем исемне шундай тире тотар ди. Аның мәхәббәт турында, аннан шундый касидәсе бар аның. Һәм бу дөньяда ул булай ди. Син хәзер тулы канлы яшәргә тиеш ди. Дөнья бездән калырмыз, Сөләйманга калмады. Кем мөсәххәр иде дию пәри. Дөнья безгә түгел. Менә шуның бөтен дию пәриләрне буйсындырган Сөләйман пәйгамбәргә дә калмады. Шуңа күрә теге тулы канлы итеп яшәргә чакырга. Менә ул бездә теге популяр була. Аның менә шушы
шушыннан андагы юлга нигезләнеп инде Дәрдемән үзенең атаклы теге рәсем шигырен яза. Аннан бу яккара килгәннән соң Мәхмүд Булгарыйның Нәҗил Фарадис без аны ничектер әйтмибез. Булгар шәһәре белән бәйләнешле. Аны инде тегендә Урта Азиядә укыган фәлән. Ә бит Булгар тирәсендә анда ниләрдән шушы Кәрдәр төбәге була. Әмир Нәҗип язып чыккан иде. Һәм бу сарайда үзенең гомерен уздыра. Һәм шушының Нәҗил Фарадис 500 биткә якын. Ул безнең менә аның күчермәләре, аннан соң басылып чыккан. Аны өйрәнүгә менә ниләрдән безнең соңгы вакытта Фәнүзә Нуриева зур өлеш кертте. Һәм менә узган ел гына аның теге 1360 елгы күчермәсе басылып чыкты. Мин инде уйлаган менә Илмираны алып килер дип, ләкин ул авыр дип, чөнки ул теге һәммәсе ике кулга күтәрергә кирәк инде. Менә шундый. Менә Илмира ханымдан сорыйк әле, нәрсәсе белән үзенчәлекле ул әсәр? Нәҗил Фарадис әсәре инде ул 1358-59 елларда язылган, шундыйрак мәгълүмат бар. Мәхмүд әл-Булгари ул менә Хатип абый әйткәнчә инде сарайда яшәгән, иҗат иткән Булгардан. Әлбәттә инде бу әсәр ул дини дидактик әсәр. Бу әсәрләрдән мәсәлән аермалы буларак ул ислам тарихы турында, пайгамбарның тормышы турында беренче икенче өлешләрдә һәм инде әдәби әхлак нормалары турында сөйли инде 3-4 бүлегендә. Исеме нәрсә аңлата? Нәһҗил Фарадис. Иҗмахларның ачык юлы дип. Иҗмахларның ачык юлы, иҗмах бакчаны. Һәм менә әле безнең кызыклыгында Илвира Гафу ниләр белән. Безнең бит менә элеккеге әдипләрнең кайчан туган, үлгән елларын бик түгелдем. Ә менә бу якта Мәхмүд Булгари аерылып тора. Хәзер аның 1360 елның 24 мартында менә шушыннан туры килә вафат була Сарай шәһәрендә. Һәм аннан тагын бер ягы менә шулай галимнәр кабул итә алмый. Мин Финляндиядә 90 елның ише командировкада булган вакытта ислам җәмгыятенең архивына тап булдым. Анда иске кулъязма бар иде. Һәм анда булай дилгән. Моның мөәллифе, моның авторы, төзүчесе Мөхәммәд пәйгамбәр яшендә инде милади белән китеп бара. Димәк 63 яшендә ул бакый дөнья, фани дөньядан бакый дөньяга китеп. Димәк аның 1297 һәм 1360 менә кызыклы гына шушыннан. Ниләр? Биографиясе. Һәм бу китап бездә шул тикле популяр, аның бит әле менә 1360 елны күчерелгән сарайда күчерелгән кулъязмасы бар. Саклана. Үзигенә дә зур теге хәзинә, башка халыкларда булсын билләп китәрләр иде. Инде алга таба безнең килә мәшһүр Хисам Катипнең Җимҗимә Султаны 1369 бу фәлсәфи, оригинал поэмы. Анда менә теге бу дөнья турында уйланулар. Һәм булай дип әйтә, теге җиһанда кеше килә, хәзер китә. И теге менә шундый җиһан бакый, бу тормыш мәңгелек дигәннәр кая? Ишетин дөнья өчен билең аны. Чөнки менә бу дөньяга килгәннәр, анда теге ниләр, Дакенуслар килгәннәр, Александр Искәндәр, Зөлкарнәйннәр, Шыңгызханнар килгәннәр, дөньяны тотканнар, әмма барсы да теге дөньяга китеп барганы. Бер кәфенлек белән хәзер шушыннан бу кара йир кем күрсәң туп-тулук, адәм угланнарыдыр кичек улук. Һәр кадәм кем йир йөзенә басарсың, һәр кадәмдә адәм йөзенә басарсың. Һәр адымың белән син җиргә басасың икән адәм йөзенә. Туфрак булганнар. Анда теге башкалы. Һәм шушыннан инде кызыклы анда ни китерелә. Теге сюжет, дини сюжет, нигә белән инде Гайса пәйгамбәр белән анда теге нидән киткән Җимҗимә Султан арасында. Һәм анда шушы бер фикер, анда башка фикерләр дә бар. Кеше үз гамәле өчен үзе җавап бирә. Менә Алтын Урда чорының әлбәттә теге иң теге кульминациясе инде Сәйф сарае. Менә алдагы елга Сәйф сараеның инде тууына 700 ел якынча. Без моны билләп китәргә тиеш. Зур шагыйрь ул. Аның теге Гөлстан Биттирки, аннан Сөһәйл вә Гөлдерсин дастаны, лирик әсәрләре бар. Әгәр дә без моны шундай киң күләмдә билләп китмәйбез икән, бу инде гафу ителмәслек шушындай безнең хата булыр. Бик зур рәхмәт Хатип абый. Чыннан да бу үзе бер кызыклы дөнья. Моны теләгән кешегә, мәсәлән, бу әдәбиятны, бу тарихларны өйрәнсә, бик зур рухи байлык алачак үзенә дип саныйм. Менә Сәйф сарайда хәзер юллар да бар. Менә мин сиңа әйтим әле. Хөрмәт иткән кешене әйтә. Утырсаң ди кашың өстендә йирем бар ди. Кашым өстендә утырсаң ди сиңа кашым өстендә урын табарлык. Бар син анда кем сине җаным дигәй, йөр син анда кем сине истәгәй.
Ишереп илгә кашык белән шурпа, шумиш са белән күзен чыгарма. Безнең хәзер булай әйтәләр, менә ул чорда төрки булган, фәлән булган, иске татар теле ул. Иске татар теле шушы бездә язма тел дәвам иткән. Аның теге аерым сүзләрдә генә. Менә без шушыны авыз тутырып теге ничектер әйтми. Безнең теге башка галимнәргә ияреп теге ул менә төрки фәлән дип шушындай сөйләвен дәвам итә. Менә шундый хаталарыбызны да аңладык. Бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруыбызга катнашуыгыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта филология фәннәре докторы, профессор, Россия гуманитар фәннәре академиясе академигы, әдәбият галиме Хатип Миңнугулов һәм тарих фәннәре кандидаты Эльмира Сейфетдиновалар катнашты. Тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.